Ямлы матур құяшлы бәйрәм көннәрендә хит-парадны алып бару нишәмә тапкыр күңеллерәк. Язгы һава торышын без бүген ритмлы җырлар белән тагын да җанландырып җибәрербез. Барыгызны да бөек җиңү бәйрәме белән мин Айрат Ильясов котлыйм. 9 май. Бу дата хит-парадтагы җырчылар өчен нинди көн? Сугыш турында алар ишетеп кенә беләме? Хәзер тикшеребез һәм һәр вакыттагыча позицияләрендә билгеләрбез. Алина Даутовадан башлыйк әле. Даутованың бабасы, әбисе дә бийек ватан сугышында катнашкан кешеләр. Бабасы инде хәзер вафат булса да, дәһшәтле сугыш елларында урман кискән әбисе әле дә, Аллага шөкер, исән-сау икән. Сүзне Алинаның үзенә тапшырыйк.
Хит-парадта бер Алинәне икенче Алинә алыштыра. Сүзем Әхмәтшина Алинә турында. Хит-парадның 14-нче урынын алып торучы кыз 9 май бәйрәмен иң зур бәйрәмнәр рәтенә кертеп саный. Күңеленә якын ала. Һәм тыныч тормыш өчен, бәхетле яшәвебез өчен бабаларыбыз алдында башын иеп рәхмәт әйтә. Алинә 9 майга багышланган бәйрәм парадларында да ел сайын катнашып килә икән. Молодец, Алинә. Avıl orası, şildire ot şanası. İki avıl orası da yaşlık kartlık arası. Gönül gül yaşlıklardey, oyları tili şillerdey. Yaşlık şokta yürüdük bizde bulup elle günlerdey. Yaşlık bitmegen, kartlık kelip jitmegen. Demek eli bizning yanar günleri biz ütmegen. Tili yaşlık şillerdey, tili gönüllerimiz. Yaşlık kartlık arasında bäxetli günler biz. Akıllı derde dügül, haman yaşlıkta köngül. Gözleri var gözler atarga, yarlar var yaratırga. Biz tilirip qaraganda, yarlar tilmirip qaray. Yarlar bilen yaşlık qala, nindidir vakit yanay. Yaşlık ötü bitmegen, qartlık kelip jitmegen. Demek ölü bizning yanar günleri biz ütmegen. Tili yaşlık şillerdey, tili gönüllerimiz. Yaşlık kartlık arasında bäxetli günler biz. Yaşlık kartlık arası. Kartlık kete aldımda, yaşlık kuva atımdan. Yaşlık bilen qalır idim, düşüp qalıp atımdan. İrte kebek yegenlerge yürektegi yalqını. Ni dili şok, ni akıllı, qaya burim atımda. Yaşlık ötü bitmegen, kartlık kelip jitmegen. Demek ölü bizning yanar günleri biz ütmegen. Tili yaşlık şillerdey, tili gönüllerimiz. Yaşlık kartlık arasında bäxetli günler biz. Yaşlık kartlık arasında bäxetli günler biz. Дамир Зинатуллин исемле җырчы егетебез кулына хәтер китабын еш ала икән. Андагы исемлектә Дамирның бабасы да бар. Дамирның әнисенең әнисе сугыш баласы. Аның әтисе Җамалетдин сугышта катнашкан, ватан өчен бөтен барлыгын биреп, сугыш кырында ятып калган. Барысын да искә төшерә башласаң, күңелсез һәм авыр. Тик без, балалар, оныклар, моны онытырга тиеш түгел. Шуңа күрә дә хит-парадта җырчыларның сугышта катнашкан әби-бабаларын искә алырбыз да бүген. Хит-парадны әлегә Дамирның җыры белән дәвам итик. Хисләремә ялыктың салып, ник урладым карашымны, елмаерга сәбәп табып. Сөендердең син таңкышын, көтмәгәндән акыш көнде үтеп кердең. Җаныма уйларымны әсир иттең. Күңелем сиңа ашкына сагынамын. Таң йылдызым, синсез каламын ялгызым.
Канатланып Ұшып барам Сенсіз бәхетімді тапмам Қараңғыдан Яқты ізін Меннен сиңа юлар салған Алдай алмам Сандуғашым Күңеліме Юл аштым Ізлейм сені Қиғаш қашым Йылмайдың да менен қаштың Сағынамын Таң елдізім Сенсіз қаламын ялғызым Ұнатылам Янарымда Дәуа берші жанарыма Хит-парадның 12-нче урынында кыю кызлар дуэты Рузилә белән Ленара. Кызлар икесе дә бабаларының кайда сугышканнарын, хезмәт иткәннәрен шалт итеп кенә әйтеп бирә алар. Рузиләнең Габделфәт бабасы 1941 елдан 45 елга кадәр Литва, Латвия якларында сугышкан. Бөек Ватан сугышы ордены һәм 9 медальгә лаек булган кеше икән. Ленараның бабасы 1943 елдан алып 45 елга кадәр сугышта катнашкан. 1951 елга кадәр Германиядә хезмәт итүен дәвам иткән. Тагын бер кызыклы факт, Ленара Камил бабасы хөрмәтенә кызына Камелия дип исем биргән. Балачакта яратында үсәндер иде балам Күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам Бакчаларда йөреп чыгам әнкәй җыядыр балам Әше диян улыннан балам кабам Бакчаларда йөреп чыгам әнкәй җыядыр балам Әше диян улыннан балам кабам Күзләре җиткәч тәлгәш кызарып пешкән балам Хатирәләре булып балам Балачак ярында калган Бакчаларга йөгереп чыгам әнкәй җыядыр балам Әше диян улыннан балам кабам Бакчаларга йөгереп чыгам әнкәй җыядыр балам Әше диян улыннан балам кабам Бөек Ватан сугышы турында сүз кузгалтуга Илдар Әхмәтов үз тормышында булган иң кызыклы экскурсия Белоруссиянең Хатынь авылында булганын исенә төшерә. Шулай ук Әхмәтов сугыш белән бәйле вакыйгаларны китаплардан да укып белә. Ә менә җиңү парадларын ул бары тик телевизордан гына карап барган. Чөнки һәр елны бәйрәм көннәрендә Илдар һәм аның гаиләсе авылга бәрәңге утыртырга кайта икән. Әхмәтовлар гаиләсе хәзер дә бакчададыр әле. Күрсәгез, сәлам әйтегез. Гомерләр йомгагы сүтелә Көннәр арты көннәр үтелә Яшәвем мәгънәсе серләре Йөземнән нур булып бөркелә Җилләрдә исми шул кирегә Кайтмыйлар яшьлекнең еллары Бик җитез йөгерә Тәгәри гомерем йомгагы Җилләрдә исми шул кирегә Кайтмыйлар яшьлекнең еллары Бик җитез йөгерә Тәгәри гомерем йомгагы Тоярга җирана сулышын Бирерләр гомерләр тик азга Мизгел кебек кенә вакытны Туктатасы иде беразга Җилләрдә исле шул кирегә Кайтмыйлар яшьлекнең еллары Бик
бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Хит-парадның беренче унлыгын Гөлназ Халикова башлап җибәрә. Гөлназның репертуарында сугыш темасына кагылышлы җырлар булмаса да, Халикова бу темага 10ннан артык җыр белә. Мәктәп елларында, парадларда, йөргән вакытта җырланганнары да исендә аның. Бу турында сорашканда, миңа солдатлар, Катюша, Журавли җырларын көйли үк башлаган иде. Көчкә туктаттым. Нигә миңа җырларга? Хит-парадның 10нчы урынында моңлансын. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар, назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем тутты кышым, кабыз икшесе ютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабыз икшесе ютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә, теләгәннәр чын аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем тутты кышым, кабыз икшесе ютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Музыкаль коймак хит-парадын алга таба дәвам итеп, сүзне Әлфинә Әзгамовага тапшырыйк. Гомердә телевизор карарга яратмаган җырчы Әлфинә Әзгамованы бу көннәрдә телеэкраннардан аерып алып булмый. Сугыш турында фильмнарны йотлыгып карап бара икән ул. Они сражались за родину, в бой идут одни старики фильмнарын инде яттан ук сөйләп бирә ала җырчы. Сугыш чорында туган мәхәббәт Әлфинә Әзгамованың күңелендә аеруча матур тойгылар уята икән. Син кояшым, син айым, йөрәктәге йолдызым, күңелеңдә бәйрәм булсын, сиңа бүләк бу җырым. Ник булмадың язымда, сандугашым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугашым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Син минем бәхет кошым, шатлыгым, куанышым, йөрәгемнән сиңа язган җырларым, юанышым. Ник булмадың язымда, сандугашым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугашым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ришат Фазлиәхмәтов исемле җырчы егетебезнең бабасы да сугышта булган, катнашкан. Фазлиәхмәтов бабасы сөйләгәннәре әле һаман да яхшы хәтерли. Аның белән горурлана.
Кызганыч, хәзер бабасы инде вафат. Ләкин исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белди татар халык мәкале. Ришат Фазлыәхмәтов май бәйрәмнәрендә нәкъ менә туганнары, әти-әнисе, әби-бабасы каберләренә кайтырга җыена. Аңа хәерле юллар теләп, иппаратның 8-нче урынын тапшырыйк. Минем сиңа кирәклегене бер аңларсың әле. Гомереңнең ушырында булыр шундый мәле. Сыңа калма, яратуны син аңларга. Син тырышма кирәк түгел, үз-үзеңне алдарга. Сыңа калма, яратуны син аңларга. Син тырышма кирәк түгел, үз-үзеңне алдарга. Бансыз манат ұша алмай бір аңларсың әлі. Айырылыға шуғалау яшәүләрнең яңы. Сыңа калма, яратуны син аңларга. Син тырышма кирәк түгел, үз-үзеңне алдарга. Сыңа калма, яратуны син аңларга. Син тырышма кирәк түгел, үз-үзеңне алдарга. Май бәйрәмнәрендә яраткан җырчыгыз Эльмира Сөләйманова кайларда нәрсә эшләп йөри дип уйлыйсыз? Ул һаман гастрольләрдә. Мүлмә, Шәтче, Мамадыш, Зәй тирәләрендә концерт куеп йөри ул. Сөләймановага уңышлар. Ялгызларга бик авырдыр, билеп алса сагышлар. Аерылмасын парлы ярлар, кавышсыннар ялгызлар. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Ялгызларның хәлен белеп, олыларның кадерен белеп, парлап яшигәле, шатланышып сөенеп. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Рамил Закиров һәм 9 май темасы. Гәрәй Рәхимнең «Картаймагыз әле ветераннар» шигырен Рамил күпме тапкырлар сөйләгәне билгесез. Бик күп дип кенә әйтеп куя алам. Балалар бакчасында өйрәнгән бу шигырьне кечкенә Рамил һәр елны 9 май күрше әбисе сугыш ветеранына кереп сөйли торган булган. Җырчы егет бу шигырьне хәзер дә яхшы хәтерли. Тик музыкаль хит-парад булгач, без аны җырлатырбыз инде. Сөйләтеп тормабыз. Haksızlık белән килешмәм, авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сирешмәм. Аңлыйсың микән син шуны, хисләрем чын икәнен? Соргып көтәм, очрашулар җиткәнен. Тик
Тиксин генә, тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тиксин генә, тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Сөйләр идем серләремне күңелдәге булганын. Белсәң иде йөрәгемнең нинди хискә тулганын. Син диеп ата таңнарым, син дип килә язларым. Белсәң иде шул сүзләрдә күпме сөю наз барын. Тиксин генә, тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тиксин генә, тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Күңелемнең кояшы син, синең белән бик рәхәт. Дөньябызны гүзәл итәр уртак булган мәхәббәт. Менә тиздән күрешербез, барсың сиңа сөйләрмен. Назлап чәчләреңнән сине көттем диярмен. Тиксин генә, hey. Тиксин генә, hey. Тиксин генә, hey. Тиксин генә, hey. Бәйрәм көннәре. Кызганыч, тик кайбер артистлар икенче бөтен дөнья сугышында катнашкан илләр исемлегендә әйтеп бирә алмый. Айфара төркеме солисты Алмаз Шәрифуллин андый артистлардан түгел. Җырчы егет ноталардан тыш тарихи даталарны, вакыйгаларны да яхшы белә икән. Аның сүзләренчә, ул Барбарос планы, Курск дугасы сугышы, Блицкриг планы турында узаклап сөйләргә мөмкин. Сөйлә торчаклар булыр әле. Ә хәзергә җырлатыйк. Яратмадым бүтән берәүне дә. Яратмам да инде күрәсең. Үз алдыма бәхетләрем булыр. Тик син генә барып киләсең. Хәбәрләрең юк шул сәламеңдә. Онытырга мәллә исәбе. Утлар салып киттең йөрәгемә. Нишләвең бу иркәм, нишләвең? Янмас иде йөрәк, янмас иде. Сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде йөрәк, янмас иде. Сагышларым сүнеп югалса. Янмас иде йөрәк, янмас иде. Сөюләрдән күңел туялса. Янмас иде йөрәк, янмас иде. Бер ялгызы әгәр булса. Бүләк иттең нигә сөюләрне? Китәселәр булгач калдырып. Син мине дә белми дисең микән? Яшисең бит син дә сагынып. Ышанасы килә күңелемне. Калмагансың диеп бүтәнгә. Кайталасың әле кайтам дисәң. Мин гомергә әсер көтәргә. Беренче эшлеккә якынлашабыз. Хит-парадның 4-нче урынында Мөнир Рахмаев. Рахмаевның әби-бабасы да бийек ватан сугышы ветераннары. Бабасы танкист булган. Мөнир өчен май ул туташ бәйрәмнәр айы. Җиңү бәйрәме, әтисенең туган көне, әтисе белән әнисенең бергә гаилә корып яши башлауларына 40 ел икән. Котлау, тәбрикләү сүзләренә без дә кушылабыз, Мөнир. Бас
Каты бас, аякларың талмасын. Бас, басын нығырақ бас, бейік көңілің туймасын. Күзді яшілік мезгелім деп өкінерге қалмасын. Өттік кетті ғымырым деп ұқтанырлық болмасын. Күзді яшілік мезгелім деп өкінерге қалмасын. Өттік кетті ғымырым деп ұқтанырлық болмасын. Акын бас, қанатların желпенсін. Бас, басшыма бас, yüreklerini желкетсін. Сағышларны таратырлық дәрті кейлер себілсін. Мұңсызларға мұңлар беріп шушы күйе бейітсін. Сағышларны таратырлық дәрті кейлер себілсін. Мұңсызларға мұңлар беріп шушы күйе бейітсін. Нәрі бігілсін, бас-басы бас, тузаннары біркілсін. Гармоншының бармақлары түймелерден егірсін. Бейінеше отырғандар төзе алмай бейсін. Гармоншының бармақлары түймелерден егірсін. Бейінеше отырғандар төзе алмай бейсін. Бу атнада популярлар рәтенә элеккән алдагы җырчыбыз Алимә Сафина бигрәкләр дә эмоциональ, бөтен нәрсәне күңеленә якын ала торган кеше булып чыкты. Ул сугыш темасына багышланган фильмнарны үкси, йылый бик яратып карый икән. Аны сугыш еллары булуына карамастан кешеләр арасында туган җылы мәхәббәт хисләре аеруча сокландыра икән. Алимә хит-парадта да шушы татлы, мәңгелек хис турында җырлый. Күзләреңнән кара беләм, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә сирегене, аңлармын ипләп кенә. Күзләреңнән кара беләм, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә сирегене, аңлармын ипләп кенә. Хит-парадның икенче урынын алып торучы җырчы Рамил Галимҗановның бабалары да сугышта катнашкан кешеләр. Кызганыч, алар хәбәрсез югалганнар. Май бәйрәмнәрен кая үткәрергә килгәндә, Рамилне сез Лениногорск районы Ормышлы авылында әти-әнисе янында очрата аласыз. Бакча эшләре, шашлык-машлык, культур-мультур ял оештырга уйлап тора ул. Дусларым, дөнья бит ул, табышыма. Яшәргә тырышабыз, табышмактан калышыма.
Яшибез бит, яшибез әле, яшибез біз булсынга. Бәхет шадлык, куаныштан, тормыш гөрләп турсынга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез біз булсынга. Бәхет шадлык, куаныштан, тормыш гөрләп турсынга. Нинди матур дөньябызла, нинди якты көнебез. Тоеп бәхет мизгелләрен, җырлап тора күңелебез. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез біз булсынга. Бәхет шадлык, куаныштан, тормыш гөрләп турсынга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез біз булсынга. Бәхет шадлык, куаныштан, тормыш гөрләп турсынга. Май бәйрәмнәрендә эшләүчеләр рәтен җырчы Мурат Гайсин тулландырып тора. Алар дусты Әбри Хәбриев белән бергәләп Мәскәүдән туган якларына кайткан сиргач мишәрләренә концерт күрсәтергә җыеналар. Ә Бөек Ватан сугышы диюгә Мурат үзенең сугышта катнашкан дәү әнисе турында горурланып сөйли. Биегіз дуслар әйдә, вакыт узмасын зая. Биегіз дуслар әйдә, вакыт узмасын зая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Барлык туган тумаша. Бик әйдә, барлык туган тумаша. Кеше бик гомер буе ул шулай күңел аша. Кеше бик гомер буе ул шулай күңел аша. Бик әйдә бергәләп дөнья бит ул түгәрәк. Бик әйдә бергәләп дөнья бит ул түгәрәк. Күңелләргә шатлык исти дөнья үзе күбәләк. Күңелләргә шатлык исти дөнья үзе күбәләк. Бүгенге музыкаль каймак хит парады шуның белән тамам. Кадерле ветераннар, рәхмәт сезгә. Рәхмәт безгә тыныч, матур киләчәк бүләк иткәнегез өчен. Без сезнең алдыгызда баш иябез. Бөек җиңү бәйрәме белән. Мин Айрат Ильясов, сезнең белән бүгенгә саубуллашам.